Туган тел, илһам шығанағы. Біз әдәбиятта яңа образлар, идеялар һәм хисләр izлейбіз. Вақыт аша узган сүзләр күңлебездәге кичерешләрне белдерергә ярдәм итә. Туган тел, халык җаны. Ул безгә яшәргә һәм иҗат итәргә көч бирә. Без традицион мотивларны алабыз, аларга үз хисләребезне салабыз. Яңа көйләр тудырабыз. Туган тел, милләтнең мәдәни гадәтләре. Ул кыйммәтле рухи байлыкларны саклап калырга һәм киләчәк буыннарга тапшырырга мөмкинлек бирә. Туган тел, әти һәм әни теле. Бу безнең мирас. Туган телдәге сүзләр күңелнең иң нечкә кылларына кагыла. Күпме милләт була җир йөзендә, һәр милләтнең була үз теле. Минем туган телем татар теле, бөтен дөньяга ул билгеле. Татар теле, күңелем теле.